Uzun yıllarda bu jığınğa ülkenin barrak mekteplerinden 70'ten artık okutuşu keleydi. Bilgili sebepler arkasında uyuşturuşlar bu yıl olarını avullardan çakırırga bulganlar. Sap tatar avulları bulsa da onda da ana tilini okutuda boytak problemalar açıklandı. Gajab hal, kay bir mekteplerde dersler sana indi 1 saat kine tügül, hatta 15 minut kağına kalgan. 5. 6. sınıflarda 0.25. Demek indi bu yılına 5 saat degen söz. Tatar tili 5 saat hem edebiyat 5 saat yılına. İski Kulatka rayonu bistesindeki ikinci mektepte de okuşularının 98% tatar bağları. Şolay da ata-analar okutuşlarga oңай bolsun deyip 5 günlük okuğa köşerge rizalık bergenler de tatar tili atnasında ne var 1 saat kine kalgan. Onun da yarı saati tatar tiline, yarı saati tatar edebiyatına berilgen. 5 günlükке köşkeş şolay buldu ol. Аны ата-аналар да уйламаган була инде, ризалаштылар һәм шулай итеп, менә безнеке 5 көнлеккә күчкәч, менә шундый проблема барлыкка килде. Приказ кирәк диләр, чтобы не булсын, тулы сәгать, берәр сәгать хотя бы булсын өчен приказ килергә, ул юк ди. Әлбәттә, Әлфиягә дөрес әйтмәгәннәр. Татар телен укыту өчен бер нинди дә күрсәтмә дә, приказ да кирәк түгел. Хәзергесе заманда бер нинди приказ белән дә укучыларга 1 сәгать укытыгыз, 2 сәгать, 3 сәгать укытыгыз димиләр. Моны һәр мәктәп үзе хәл итә. Берничә гасырлык тарихы булган татар әдәбиятын укытуга ярты түгел, 1-2 сәгатьнең дә аз булуын укытучылар үзләре дә яхшы аңлый. Татар теле әдәбият дәресләренә җитми. Чөнки әдәбият авторларыбыз бик күп, безнең татар телендә грамматика бик күп, шуңа күрә җитми. Димитроград шәһәренең Каплау Тукай исемендәге татар мәктәбе быел да татар әдәбиятын өйрәнү, мәдәниятен, гореф-гадәтләрен саклау буенча байтак чаралар уздырган. Татарстан Мәгариф министрлыгы белән беренче тапкыр Гакил Сагыйров укулары оештырган. Алдагы уку елына да балалар саны тагын берничә дистәгә артачак. Менә быел без тагын шатланып шундый яңа уку елына япасабыз, һәм инде без икенче тапкыр беренче 2 сыйныф ачабыз. Шунысы шатландыра, тагын ел буена инде безнең мәктәпкә укучылар саны арта бара. Форумның берелеше Идел елгасы буйлап теплоходта узды. Анда авыллардан килгән мөгаллимәләр, Казан кунаклары, язучы, Тукай премиясе лауреаты Камил Кәримов һәм Казан утлар журналының баш мөхәррире орынбасары Вакиф Нуриев белән кызыклы очрашуда катнаштылар. Без милләтләрне югалтып, гомумән дәүләтне югалтабыз. Бу бик зур проблемага әйләндерә. Чөнки таркаулык бунда. Монда берләшү юк. Тел берләштерә дә бит әле ул. Аннан соң без хәзер укытучылар үстенә үеп калдырмакчы булабыз. Укытучыларга сәгать бирелмәгән, укытучыларга зарплата бирелмәгән. Анда 4тән 25% дигән зарплата мин аңламыйм. Ничек аның белән көрәшергә була? Укытучы ул һава белән, су белән туянып кына эшли алмый. Ул да кеше. Аның да тамагы бар, гаиләсе бар име. Шуңа күрә монда иң беренче чиракта татар теле укытучыларның авторитет күтәрү өчен зарплатаны арттырырга кирәк. Менә шул вакытта укытучылар кызыксына торган була име. Су өстендә узган сөйләшүдә дә сүз телне саклау, ана теленең бүгенге сакланышы, балаларга китапка мәхәббәт тәрбияләү кебек бүген күпләрне борчыган мәсьәләләр хакында барды. Китапның үз укучысы бар. Ул үз укучысын бары таба. Яхшы әсәр үзенең укучысын таба. Аның бүген тапмаса, ул иртәгә таба яхшы әсәр. Аның бит әле чыкты китап. Бүген аны кырылып алып бетерделәр. Ул бит теге нәрсә дип әйтим? Теге бүген ашы торган колбаса түгел. Ульян өлкәсе җитәкчелеге ана телләрен укытуга шартлар тудырса да, ата-аналар тарафыннан игътибар бик нык кимеде. Безгә каршы килмиләр. Институт директоры да, министрлыкта да түгәрәк истәләр оештырабыз дисәк, оештырыгыз диләр. Менә ноябрь аенда гына төрле мәктәпләрдә татар теле укытылышы торышы турында түгәрәк истәл оештырдык. Кайсы районнарда, кайсы мәктәпләрдә татар теле өйрәтелми, шул директорларны чакырып түгәрәк истәл. Елына бер мәртәбә министр үзе кабул итә безнең автономия вәкилләрен, автономия рәисләрен кабул итә үзенә. Һәм еллык эш планын карап чыгалар, нәрсәләр эшләргә кирәк, тагы нәрсәләр кертергә кирәк ул эшләргә. Бу бит тоже зур нәрсә. Менә министр үзе кабул итсен әле, әйме. Менә шундый эшләр алып барабыз. Киңәшмә узагында Әлфия Әбетдинова яңа уку елы башлангач ел укытучысы, иң яхшы ана теле кабинеты һәм иң яхшы мәктәп музее бәйгеләре игълан ителәчәк диде һәм укытучыларны аларда катнашырга чакырды. Ульян өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар.